Исәмісіз эфирда сейшәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба төп темалар турында. Эшмәкәрләргә кулланучылар өчен почмакны акчага сатып алырга тәкъдим итәләр. Сатып алучылар өчен стенд ничә сум тора, Гүзәл Шихапова ачыклады. Бармы, әллә кибетме, инспекторлар алкоголь сатучы бинаны тикшерә. Иҗатта акча эшләү ысулуда. Бүген Чаллыда мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшебез ясаган сурәт уюкларга төшереп җитештерелә башлады. Эшмәкәрләргә кулланучылар почмагына документлар сатып алырга тәкъдим итәләр. Телефон аша шалтыратучылар үзләрен кулланучылар хокукын яклау комитетыннан дип таныштыралар. Бу документларны алырга кирәкме, хәбәрчебез белеште. Дистәләгән эшмәкәр кулланучылар хокукын яклау комитетына мөрәҗәгать иткән бизнесменнарга комитет исеменнән шалтыратып тикшерү булачак дип хәбәр итәләр. Янәсе белгечләр кулланучылар почмагын да караячак. Шуңа күрә стенд өчен кирәкле документлар пакетын 2500-3000 сумга тәкъдим итәләр. Кәгазьләрне курьер белән китерергә вәгъдә бирәләр. Никакие платные услуги по распространению материалов в сфере защиты прав потребителей и стендов не производит. Так как мы в народе именуемся Комитет защиты прав потребителей, хотелось бы обезопасить добросовестных предпринимателей от таких необдуманных поступков. Уешмаларда булырга тиешле документлар пакеты охшаш. Здесь должна быть ксерокопия свидетельства ОГРН ЮГРИП, свидетельство ИНН предпринимателя или организации, книга жалоб и предложений, есть такая у нас книга, книга «Закон о защите прав потребителей», последнее изменение законодательства у нас было в 2017 году, и телефон контролирующих органов. На сегодняшний день это, наверное, Госалкогольинспекция, Роспотребнадзор. Бу документлар эшмәкәрләрдә бар инде. Кулланучылар хокукын яклау турындагы закон бастырылган китапны арзан бәягә кибеттән сатып алырга мөмкин. Стенд барлык оешмаларда да диярлек бар. Бәлки шуңа күрәдер эшмәкәрләр ялганчы белгечләр сүзенә ышанмаган. Имеется книга жалоб, закон прав потребителей. Все предъявляется по первой просьбе. Все лицензии, все документы у нас имеются, копии, оригиналы, все утверждено, находится в доступности у потребителей. Әгәр кулланучылар почмагын булдыру буенча сораулар булса, эчке базарны үстерү бүлегенә шалтыратып бушлай ярдәм алырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бармы, әллә кибетме? Полиция хезмәткәрләре алкоголь сатучы бинаны тикшерде. Ул иртәнге 10-нан төнге 1-гә кадәр эшлим. Закон буенча барларда кичке 10-нан соң алкоголь сатырга мөмкин. Әмма аны үзең белән алып чыгу тыела. Бу минада исә шәһәрдәшләр сыраны тәүлекнең теләсә кайсы вакытында сатып алып чыга. Закон буенча бар, кафе, рестораннардан алкогольны алып чыгарга ярамый, шешәне дә хезмәткә ачарга тиеш. Бу очракта киресенчә сыраны шешәгә агызып бирделәр. Инспекторлар билгеләгәнчә бар төнге кибеткә охшаган. Проходили мимо, их захотели пиво купить, да? И вам предложили здесь выпить? Нет, мы увидели, просто зашли, купили. То есть свободно пришли, купили Проходили мимо, да? Да, и купили, и ушли, вышли. Так получается. Объектны алкоголь инспекциясы белгечләре дә күзәтә. Алар да бу объект күбрәк кибет дип саный. Санитар нормалар буенча барда бәдрәф, кул юрыны булырга тиеш. Эчемлекләрне бары тик бинада гына куллану рөхсәт ителә. Хәзер эшмәкәргә тыелган вакытта алкоголь саткан өчен 20 000 сумнан алып штраф яный. Әмма бизнесмен арбитраж суд аша киресен якларга җыенган. Алкоголь өлкәсендә закон бозу очраклары арта бара. Бу ел башыннан 74 очрак ачыклады инспекторлар. Шул вакытлар белән инде оннан алып 10-га кадәр шул вакытта саткан өчен пиво һәм аракыны и яшүсмерләргә саткан өчен 19 факт быел. Февраль айында дәүләт алкоголь инспекциясы хезмәткәрләре тыелган вакытта алкоголь сатуның 5 очрагын теркәгән. Гүзәл Шихапова, Элдар Шайдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Оюклар ярдәмендә шәһәрдәшебезнең хыялы чынга ашты. Бүген мөмкинлекләре шикле Алсу Хайруллина дизайны буенча оюкларның беренче партиясе җитештерелде. Ул оюкта төшереләчәк рәсемне пластилиннан ясый. Аерым команда оешып хыял тормышка аша.
Потом будете расшиваться, наверное, этикетки. Oyuk җитештерүдә тулы бер команда катнашкан, бизәкләрне Алсу Хәйруллина уйлап тапкан. Бүгін ул беренче тапкыр үз эшенең нәтиҗәсен күрде. Я впервые на носочной фабрике. Никогда не видела, как формируются носки и вообще какие бы то ни было изделия. Алсу Хәйруллинага 28 яшь кызда церебраль паралич диагнозы. Кечкенәдән сынлы сәнгать белән кызыксына. Аңа ярдәм итәргә Солнце внутри хәйрия фонды алына. Директоры Юлия Әхмәтҗанова идея тәкъдим итә. Дизайнер сурәтнең график редактор ярдәмендә принт ясый. Идея ойык җитештерүче фабрика директорына да ошый. Эмоции непередаваемые. Я растеряла все свои слова, но в душе у меня царит радость, воодушевление. Я настроена на новые творческие свершения. 250 пар ойык Казанның сувенирлар кибетенә озатылды. Һәр сатылган ойыктан Алсу 20% керем алачак. Хәйрия фонды исә алга таба да шундый проектлар булдыру өстендә эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Язгы каникуллар якынлаша, баланы кая алып барырга. Мисал өчен миллион ел элек булган вакытка әйләнеп кайтып, Рекс исемле тиранозавр белән очрашырга мөмкин. Омега сәүдә үзәгендә динозаврлар дөньясында дип исемләнгән күргәзмә дәвам итә. Бу сәяхәт олыларга да, балаларга да кызык булачак. Тиранозаврны телевизор экранынан түгел, үз күзләрең белән күреп була. Динозаврлар дөньясында күргәзмәсендә 30 экспонат тәкъдим ителә. Алар барысы да хәрәкәт итә, тавыш бирә. Бирдә чынлап торып борынгы динозаврлар дөньясына кереп китәсең. Нам очень нравится, потому что у меня ребенок, он обожает динозавров, он очень хотел попасть. Но он пока в шоке, он думает, что это все по-настоящему, он правда реально думает, что это что он сейчас выскочит. Күрше бүлмәдә генә нәни шәһәрдәшләр өчен мавыктыргыч мультфильм геройлары исемле күргәзмә эшли. Биредә миньоннар, Маша һәм Аю, Чебурашка, смешарикларны күрергә мөмкин. Детям маленьким тоже можно приходить. Очень весело. Можно и с друзьями. Күргәзмә Омега сәүдә үзәгендә 8 апрельгә кадәр иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр ялсыз һәм тәнәфессез эшли. 5 яшькәчә балаларга керү ирекле. Динозаврлар дөньясында күргәзмәсенә билетны бушлай да алырга мөмкин. Моның өчен Чаллы ТВ телекомпаниясының ВКонтакте төркеменә кереп, викторинада динозаврның төрен дөрес күрсәтергә кирәк. Бүгенге гәмнәшләр, мин сезнең белән саубуллашам, сез сау булыгыз. Актаныш районы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле Ярчалы шәһәре энергетиклар мәдәният сараена 15 мартта узачак юбилей концертына чакыра. Башлана 19 сәгатьтә билетлар кассаларда. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20.